Аллаһны күңелләрендә йөртүче кешеләргә иминлек һәм тынычлык. Әйткәнемчә, Аллаһ ул религия бирмәгән, дин дигән сүз ул канун дигән сүз. Аллаһ үзенең законын, канунын биргән. Кешене ничек яшәргә кирәк икәнен өйрәткән, бәхетле булу өчен һәм уңышка ирешү өчен. Узган видеода икенче бүлектә ялгыш сылтама биргәнмен. Аллаһка мөрәҗәгать иткәндә ялгыз калып мөрәҗәгать итегез дигән сүзләр, алар 7нче бүлекнең 55нче шигырендә, ягъни 5нче бүлектә түгел, 7нче бүлектә. Коранда Аллаһ әйтә, без ди Моисейны ди машина ди җибәрдек фараонга ди. Фараон ул явыз түрә. Шул ук Коранда әйтелә, аның ди теге ялчылары армиясе белән бергә ди ул ди тагау фил билет ди. Теге шәһәрләрне тагут кылды ди. Җәберләде ди кешеләрне, халыкны. Нәрсәгә? Җәберләнгән кеше ул үзен ким, хур хис итә, күп сөйләшми, курка дип әйтгәндә, һәм үзенә эшләтә шулай итеп халыкны. Теге үзенә башнялар төзеттерә дип әйтгәндә, пирамидалар. Җибәрдек ди шулай ук Карунга ди. Карун ул капиталист. Капиталист, феодал, рабовладелец кешене эшләтә һәм яшәрлек кенә акча биреп, калган акчасын кесәсенә тыга да минем прибыль дип әйтә. Дин буенча кешенең акчасын алу, аны зәгыйф итү, аны көчсез итү, акча бирү кешене көчле итү. Шуңа күрә капиталист ул инде халыкны көчсез тота. Һәм Хаманга ди. Хаман ул рухани. Руханилар менә бу ике иптәшләренең әшәкелекләрен аклыйлар. Бер яктан име, авырлыклар ул Аллаһ биргән әйбер дип, Аллаһтан сорагыз, теге коткаруны дип инде халык проблемаларын шишәсе урынга, теге дөньяга кулларын күтәреп нәрсәдер сорап утыра. Аллаһ Коранда әйтә, без сезгә бөтен әйберне бирдек инде ди. Бу дөньяны кылганда ук бөтен әйберне бирдек инде ди. Безнең канун буенча яшәсәгез ди, барысы да сезгә бирелеп куйган ди. Шулай итеп, менә бу 3 зат, алар инде менә Аллаһ Талутны беренче патша итеп куйганда, еврейлар өстеннән каршы төшәләр, Аллаһның патшалыгына каршы төшәләр. Шуңа күрә алар Иблис дип аталалар. Менә шулар өчесе. Иблис ул инде теге каршы дигән сүз, сатана каршы килүче дигән сүз. Халыкка карата алар шайтан дип аталалар, юлдан чыгаручылар, халыкны ялган юлга кертеп җибәрүчеләр дип аталалар инде. Аллаһның китабына каршы алар инде кафирлар дип аталар. Кафир дигән сүз ул теге имансыз дигән сүз түгел, теге хакны кагучы һәм яшерүче кешедән. Кафир дигән сүз шундый мәгънәне аңлата. Шуңа күрә ислам ул капитализмга каршы, әшәкелеккә, явызлыкка каршы, явыз түрәләргә каршы һәм руханиларга каршы идеология.